Алар белән таныша башлаганчы бу көннең тасырның 100 еллыгы белән бәйле истәлекле вакыйгаларын барлык. 1924 елның бу көнендә Казанда телефон станциясе эшли башлый. Ул 2100 абонентка исәпләнгән була. Тасырдагы элемтә оешмасы тарихы әле 1881 елда башлана. Ул елны Казанда беренче телефон линиясе ачыла. Әлеге линиядән хәрбиләр генә файдаланган. Казан телефон станциясе үз эшен сугыш елларында да туктатмый. Бүген ул илнең әйдәп баручы элемтә оешмаларының берсе. 1991 елның 13 майында Югары Совет сессиясендә Тасыр Конституциясенә үзгәреш кертелә. Ул Татарстан президенты вазифасын булдыру белән бәйле була. Халык депутатлары Тасыр президентын сайлау турындагы закон кабул итә. 27 май көнне президент постына кандидатларны үзәк сайлау комиссиясе игълан итә. Яшерен сайлау нәтиҗәсендә 186 кеше Митимир Шәймиев кандидатурасын яклый. 2013 елның 13 майында Яшелүзән районының Яңатура технополисын яныгын камап ала. Йөзләгән миллион сумлык товарлары булган павильоннар тулысынча янып бетә. Бәхеткә кеше гомерләрен саклап калалар.